Сәлем, бүгінгі шығарылышта үзүк үтірген хотынын ждеміне тапшыруынан излеуші Ират 1000-лік купюра үшін Россия шәһәрләре арасында көрәш һәм загадочная русская душа. Хәзер тулырак. Санкт-Петербургның танылган нефролог Александр Земченков үзенең хотынын үтерүдә гаебен таныган. 11 елдан соң. 2010 елның февраль азагында үзенең хотынын Екатерина Земченкованы үтереп, тураклап пакетларга тутырып, үй янындагы шук контейнерына илтеп ташлый. Хатын кызны эзләү шактый узак дәвам итә һәм Александр Земченков үзе дә бу эштә катнаша, ул ждеміне тапшыруына барып, миңа хатынымны табарга ярдәм итәчәгегезгә өметләнәм дип сөйли. Һәм азактан үзенең гаебен таныганнан соң, 11 елдан соң ул бу рәвешле тапшыруларга йөрүләренең махсус игътибарны читкә юнәлтү өчен эшләгәне турында әйтә. Һәм хатынын үтергәннән соң күп вакытта үтәргә өлгерми, ул үзенең хезмәттәше Анастасия исемле үзеннән 16 яшькә кечерәк хатын-кыз белән бергә яши башлый. Һәм бу үтерүгә сәбәп тә нәкъ менә аның хыянәте турында хатынының белеп алуы булырга мөмкин дип фаразлый тикшерүчеләр. Бу ситуациядә минем башыма сыймаган һәм исем киткән персонаж ул мөгаен Анастасиядыр, чөнки кеше үтерүче Александр Земченков бер авыру булса, аның белән 11 ел буе шул хәлдән соң белә торып яшәп балалар тәрбияләүче хатын-кыз никадәр авыру булырга тиеш. Бу минем башыма сыймый һәм әмма бу ситуациядә, бу тарихта иң мөһим һәм иң төп кеше ул Екатерина Земченкованың әтисе. Ул инде шактый олы яшьтә булуына карамастан бу эшкә нокта куюлыга ирек бирми һәм нәкъ менә аның тырышлыгы, аның үҗәтлегенә бәйле әлеге эшне 11 елдан соң тикшерү яңадан башлана һәм Александр Земченков үзенең гаебен таный. Һәм бу урында әлеге әти кешенең сабырлыгы һәм олы йөрәге алдында баш иәсе килә. Худайның рәхмәте, безнең Үзәкбанк эшсез ятмый икән, алар тиздән Россия банкноталарында сурәтләнгән шәһәрләрне алыштырачаклары турында хәбәр иткәннәр. Һәм безнең тиздән Красноярск, Архангельск, Ярославль һәм Хабаровск урынына Россия банкноталарында Новосибирск, Түбән Новгород, Екатеринбург һәм Пятигорск шәһәрләренең сурәтләре урнаштырылачак. Яңадан башламыйм бу хәбәрне. Һәм бу инициативаны алга сөрүчеләрнең сүзләренчә, безнең Россиядә шундый күп тирән, кызыклы тарихлы шәһәрләр бар, шуларның берничәсе генә Россия банкноталарында чагыла. Шуңа күрә моны ничектер үзгәртергә, хәл итәргә кирәк. Һәм тиздән менә безнең башка шәһәрләр булачак. Бу яңа 5 шәһәр бик сөйгәннәрдер, инде шатлыкларыннан нишәргә белмәгәннәрдер. Әмма Ярославль безнең бик гади халык булып чыкмады бит әле, бик үҗәт кире беткән булып чыктылар алар, чөнки Ярославль өлкәсенең туризм департаменты җитәкчесе Владимир Лысенко бу мәсьәләгә бәйле бик нык борчылуы турында белдергән һәм нинди принцип буенча 1000 сумлык купюрада Ярославль түгел, Түбән Новгород булырга тиеш. Бу безне бик нык борчый, бу безне сөендерми. Будем биться до конца дип әйткән. Менә күрәсезме, кирәк булса нинди сүзләр әйтә алар, ничек көрәшә алар. Һәм монда Дрейк белән Мэмискә төшәнде, теге беренчесендә, мәсәлән, мәктәпләрне ябалар, мөһим архитектура, тарихи объектларны җимерәләр, паркларны, урманнарны бетерәләр, и шундый юк, кирәкми. Яннары Ярославль урынына Түбән Новгородны куялар 1000 сумлык купюрадан. Монда безнең көчне күрсәтергә була. Молодец. Санкт-Петербургта бер Ират Сбербанкның бер бүлеген таларга маташкан. Ну, бу ситуацияны шул маташкан сүзе белән генә тасвирлап була инде, артык мәшәкатьләнмәгән инде Ират кыскасы. Нәрсә булган? Ул банк бүлегенә килгән, банк хезмәткәренә бер кагаз биргән, ул кагазда яки сез миңа 10 миллион сум бирәсез, яки мин бу бинаны шартлатам дип язылган була. Пыяла артында утыручы банк хезмәткәре нәрсә эшләгән дип уйлыйсыз? Менә сез нәрсә эшләгән булыр идегез бу очракта? Мин булсам, мөгаен, миндә паника башланган булыр иде инде. Бу хатын-кыз просто менә шулай спокойно гына укуды сүндерә дә эш урыныннан чыгып китә. Теге Ират шулай як-ягына карана да инде чыгып китә инде, ничәсен инде ул анда. Бу очракта чё так можно было сүзе белән генә аңлатып була инде. Һәм бераз куркыта, әлбәттә, бераз куркыныч. Әгәр дә менә бу Ират урынына бераз башы киткәнрәк псих дип әйтик инде кеше булса һәм ул үзе уйлаган ахырына кадәр җиткергән булса, ярар, монда повезло дип әйтергә кирәк инде. Һәм хатын-кызның кыюлыгы файда гына булган, әмма Алла сакласын, әле нәрсәләр булырга мөмкин.
Мында біздің татар башқұрт эстрадасының танылған көрнеклі вәкиллері этләшеп йөргән арада Вятск дәүләт университеты изге эшкә алынган. Алар «Загадочная русская душа» һәм аның ничек чагылуы темасына фәнни эш тикшерүне башлап җибәрергә уйлаганнар. Мин бу «Загадочная русская душаны» татар теленә тәрҗемә итеп карамакчы идем, әмма ул шулкадәр загадочная булып чыкты, аны тәрҗемә итеп булмады, шуңа күрә мин аны «Загадочная русская душа» дип кенә әйтим. Һәм бу турыда әлеге университет проректоры Екатерина Митягина хәбәр итә. Аларның сүзләренчә, олар интернетта, социаль челтәрләрдә рус кешесенең төрле әйберләргә отзывларын, фикерләрен, комментарийларын туплап, шуның нәтиҗәсендә рус кешесенең менә шул «Загадочная душа» турында төрле нәтиҗәләргә киләчәкләр һәм ул нәтиҗәләр киләчәктә бик мөһим карарлар кабул итәргә, ярдәм итәргә мөмкин дип саныйлар. Әмма моны әйбәтләп уйлап бетәргә кирәк бу тикшерүне, чөнки социаль челтәрләрдә, интернетта Россия күп милләтле ил бит инде, һәм ул милләтләр рус телендә шулай аралашалар, интернетта, социаль челтәрләрдә аеруча. Чөнки ул төрле милләтләргә үзара аралашу өчен рус теле иң уңай һәм кулай тел. Һәм ахыр чиктә менә шул социаль челтәрләрдәге комментарийларны, отзывларны тикшерү азакта «Загадочная русская душа» түгел, ниндидер кишмиш килеп чыгарга мөмкин анда. Шуңа күрә давайте сез уйлап бетерегез инде аны. Әгәр дә сез рус күңелен генә тикшерергә телисез икән, менә моны бик җентекләп эшләп бетерергә кирәк. Бу бик шәбәй бер филологларга да нәрсә белән шөгыльләнергә кирәк. Һәм бу азаккы хәбәр иде, һәм мин сезгә теләк телим бит, һәм сезгә искиткеч яхшы теләк телим. Сез дә үзегезнең һәрбер эшләгән эшегезне, хәтта иң кечкенә эшегезне дә зур һәм котышкыч, зур масштабка ия эш итеп күрсәтегез һәм башкаларга да шулай итеп сөйләгез. Һәм сезнең ул кечкенә генә эшегездән дөньяда әллә нәрсәләр үзгәрергә мөмкин дип әйтегез. Үзегезнең кечкенә генә селкенүегезгә дә зур мәгънә бирегез. Шуның белән шул, сезнең белән Гүзәл иде. Сау булыгыз.